Үгезнең бер мөгезен сындырганнар. Димәк, озакламый җылылар киләчәк. Әлегә Якутиядә 33 градус салкын. Бу республика хакында белгән саен беләсе килә. Бай җирлек. Якутиянең совет чоры тарихы аның табигый байлыкларын киң күләмдә үзләштерү белән бәйле. 1920 елларда алтын, көмеш ятмаларын эшкәртү, 1930 елларда Төньяк диңгез юлы ачылу, Лена елгасы тамагында диңгез порты төзелү, су һәм һава юллары республиканың күп районнарын тоташтыра. 1950 елларда алмаз ятмалары ачылгач, аны чыгару эше булдырыла. Якутия сәнәгате шималны табу һәм байытуга юнәлтелгән. Республикада табигый байлыклар күп. Алмаз, алтын, нефть, газ, күмер. Якутия территориясендә илдә иң ире илкон уран ятмасы урнашкан. 2011 елда Россиядә иң ире Ильгинский күмер ятмаларыннан күмер төялә башлаган. Якутский шәһәрендә бары 2 көн булдык. Бер генә минутыбызны да әрәм итмәскә тырышып аралашабыз. Хәтта машинада. 6 жыл турамын. Ага. Ну, да, татарлар келгенде, бірінші кімдір шулай үш излеп келген, а нары гүл күбісі ссылкадан мұнда қалды. И бізде бар мұнда Якутияда тағы 2 шудай зор ауыл, Алёкнес есімі, алдан, анда татарлар тоже бик көп тұра. Мұнда Якутскийда қалды, Залак есімі микрорайон бар. Да, шундай только великий үйлер тура, анда татарлар шундай группа белән инде турганы. Анда школ булганы, даже библиотека булганы анда великий. Бутынсы татарча инде булды. А хәзер шундай инде җирләр монда юк, бутынсы тарашта инде городта. Татар зираты да бар диләр. Татар зираты бар. Хәзер бекчиста. Ә мондагы халык ничек карый татарларга? Хөрмәт белән. Ой, бәйт. Без алар белән бик дружный инде. Турабыз инде. Әйе, кайда гомер итсә дә безнең халкыбыз дус тату яши, хезмәт итә. Татар халык монда эшләр рабочий места. Бизнес бар глава Мирнинского района, ул бизнес татар малая. Бизнес монда эшли министр здравоохранения, ул тоже татар кызы бизнес. Вот. В основном рабочие места, в культуре очень занято очень много наших земляков. В правоохранительных органах очень много с татарскими корнями работают на территории Республики Саха-Якутия. Тагын бер кызыклы күзәтү дип әйтимме, без кайларга гына барып чыксак та хәләл ризык эзлибез. Татарлар яшәгән җирдә булырга тиеш дип уйлыйбыз. Һәм без хаклы. Җир читендә татар чәкчәгә. Чынлап та бу бик күңелле. Әйтегез әле рәхим итеп, ни өчен нәкъ менә шушында эшләргә булдыгыз әлеге кибетегезне, менә шушы сату җирен? Мне пришла в голову мысль, что можно по всей России открыть сеть магазинов халяль татарских продуктов. И мы начали именно с самого конца части России это делать. И этим самым мы показываем для производителей, что это сделать можно. У нас 7-8 продуктов локомотивных, именно тех, которые производят татары, которые производятся в Казани. И вот мы вам показываем, что это можно сделать. Татарлар өчен бу тагын бер элемтә, туган ягы, тарихи ватаны белән. С любовью приходят они. С таким, они приходят больше, чем поговорить приходят. Вот. И когда видят татарские, казанские продукты, видно, что у них слезы даже на глазах выступают, и это приятно. Намаз бүлмәсендә бар хәтта дидегез. Монда бар, на втором этаже специально комната есть, альхамдулилля, рынок. То есть он удобный для нас, то, что мы можем намаз читать, то, что здесь есть халяль-кафе над нами прям есть. И это все есть в Якутии. Здесь отношение местного населения нормальное к мусульманам, хорошее, уважительное к татарам, хорошее отношение. Билгеле татар ашлары башка милләтләргә дә ошый. Чак-чак. Я с ним знакома лет 5, наверное. У нас здесь тоже его производят, но все познается в сравнении. И когда я попробовала этот чак-чак,
я уже к другому никогда не вернусь. Менә шулай ничек кенә булмасын, бу бер татар утравы. Һәр хәлдә, мәсәлән, Казан белән тарихи ватаннары белән безнең милләттәшләрнең шушы Саха-Якутия Республикасы арасындагы дуслык күпере дисәк тә була. Ләйсәнә Садретдинова, Татарлар, Саха-Якутия Республикасы.